Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Без сезнең белән узган атнада София Сутниковага булыштык. Барыгызга да зур рәхмәт. Бүген исә Сорман районыннан 11 яшьлек Алия Хафизованың авыру тарихы. Кыз кан тамырларын зарарлаучы сирәк очрый торган иммун авыруыннан интегә. Я хочу, чтобы моя девочка выздоровела и вернулась к обычной жизни. Тиз талшыгу, кулларда һәм аякларда авырту сизү, тән температурасы күтәрелү. Булар Алия авыруының кайбер билгеләре генә. Табиблар кан тамырларын зарарлый торган сирәк иммун авыру диагнозын куйганнар. Чтобы заболевание не прогрессировало, нам нужны лекарства. Авыру үсеш алмасын өчен дару кулланырга кирәк. Кайберләре ташламалы рецепт буенча бирелә, ә көнгә 2 тапкыр эчәргә тиешле дару ташламалы исемлектә юк, аны табып, сатып алу кыенга төшә. Алия гади мәктәп укучысы була. Тик 1 ел элек салкын тиеп авырый башлый. Теләсә нинди вирус эләксә дә, хәле кискен авырая. Үй шартларында укуга күчә. Ә күптән түгел кыз авыр формада коронавирус белән дә авырган. 2 атна хастаханәдә дәваланган. Шул вакыттан бирле әти-әнисе дуслары янына йөрүне шикләгән. Я учусь в 5 классе, в домашнем обучении. Мин 5-нче сыйныфта өйдә генә укыйм. Тизрәк тереләсем, дусларым һәм сыйныфташларым белән мәктәпкә йөрисем килә. Элек Алия сәнгать мәктәбенә йөргән, төрле олимпиадаларда катнашкан. Дусларын сагына, аралашасы килә. Табиблар кызның хәле яхшыруга өметләнә. Моның өчен кыйммәтле препарат кирәк. Данный препарат необходим в количестве 2 упаковок. Без үз кешебез белән генә кызны кирәкле дарулар белән тәэмин итә алмыйбыз. Ай саен 2 төрьяк дару кирәк. Әлеге препаратны сатып алырга ярдәм итүләрен сорар идек. Хәзер Алиягә 1 еллык дару кирәк. Ул 312 мең сумга төшәчәк. Гаиләдә андый акча юк. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр җибәрә аласыз. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Ания Гыйбадуллина, Ралина Абрамова, Татарстан яңалыклары.